Менә күз алдыгызга китерегез. Менә 21 март. 21 март. Без голосовое сообщение. Братан, әгәр дә вопросны решать итсәң, берәр нәрсә кул куйдырган, итергән булса, минем администратор кыз Уфада. Ну, аңлашылаймы? Мин анарга язам. Напиши свой график. Менә, пожалуйста, графикларны яздым, апрельләрне яздым, майларны яздым. Без барабыз Киргиз Миякәгә юлда 700 километр, мин анарга шалтыраттым. Трубканы бәрдек, һәм мин анарга SMS язам. Братан, сәлам, есть новости дидем. Анардан җавап юк. 20 һәм шушы 22 март безне кертмәгәч, без төнлә чыгардык шушы видеоны. Икенче көнне башын тиге телегә салып, сәлам, брат, я сейчас в Нефтекамске сегодня вечером дürtüли до Уфы доберусь, только до 4-го там приеду, постараюсь переговорить. Рәхмәт, брат, кирәк түгел, хорошо, у хорошо дигән. Менә шуны бутап, анда да минем битемне пешераткан. Җәмәгать, беренчедән нигә мин радиктан сорарга тиеш Павлатов һәм нигә бу нәрсә, без нәрсә, рәсми гражданнар түгелме? Бу сүзләр өчен бүгенге көндә мин аннары видео чыгаргач, әйдә радик колак алдында сөйләшәбез. Прямо эфирда дигәч, ул миңа инде тиге ким артыннан тиге этереп тора бит әле тиге. Шушында комментарий язган. Мин бүген аэропортта анда нәрсә, тиге ТМТV премьесында кил сөйләшәбез дигән. Мин нәрсә бер манка малайны, аннары бут мужикон дигән. Бәлки ул сорауны күзенә бирергә кирәктер. Ике малай ясаган әтигә кирәк түгел ул сүз. Шуңа күрә тиге әзрәк телеңне бүшә башларга кирәк. Без бит инде тиге мин сәхнәдә шаярам, һәр шаярының өчен мин җавап бирәм. Ул анда минем тиге шаярым җырлаган әлуланы гимнга киткән. Шаярым җырлаган Сандугашны әзрәк тиге Салават Юлаев белән Акбарска шаяру җыр яздым. Мин тиге мин тиге җитәкче җанатар түгел, тик мин инде шаярып яздым. Һәм шушыны ул политикага кертеп, мыскыллады диеп, сиңа ул шом икән, ул ансы синең проблемаң. Хәтта 3 ел элек миңа инде Уфа каласында концерт барганда миңа Салават Юлаевның футболкасын кигезеп, ул видеолар бар, мин тиге һәрбер әйткән сүзгә җавап бирәм. Шарфлар кигезеп, мин Башкортстан вперед, Салават Юлаев вперед дип кычкырган идем. Безнекеләр үпкәләмәделәр дә, аны шаяру итеп кабул итеп алдылар. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, безнең бу бүгенге көндә пиар түгел, миңа пиар кирәк түгел. Радик 10 ел мин сәхнәдә булып та Радик мине бер кашында усалмады. Ул мин аны белән тиге стадионнарда да тиге бушка китеп, тиге стадионнарны ярты вәгә китеп, тиге халык җыйганын без бит аны малчын. Тиге шуңа күрә мин аның белән бер кашында булышмадым. Бу миңа пиар кирәк түгел, мине